Безнең төрле кул эшләре безнең. Син үзең эшләйсең? Мин үзем эшләм, безнең бөтен Кызыл солдат, э, йолдызлы солдатларыбыз монда күренә безнең. Георгиевский лента инде безнең һәрвакытта да безнең түшләребездә бәйрәм рухы булып саклана. Алмагачлар чәчәк аткан вакытта, чәчәккә бөреләнгән вакытта без бу матур бәйрәмебезне каршы алабыз. Яшел җирлектә. Менә һәм Аккүз җирлегенә урнашкан авыллар. Гомер буе шушыны эшләйм дисең. Нигә сатмыйсың син? Флюра. Киленем Аллага шөкер. Вот. Асыланда Калфагымны кидем, богарына кидем, купшы калфакларым белән шаккаттырдым. Мин Хафизова Туксылу. Укытучым Тагын Илгизә Миләүз кызының кул эшләре белән эшлим. Ул безне технология дәресендә шушындый гүзәллекләр булдырырга өйрәтә. Ә үзең ничәдә укыйсың? Мин сигезенче сыйныфта укыйм. Сезне өйрәтә алай. Өйрәтә. Безнең гүзәл табигатьле Байсар авылында элек-электән килгән традицияне саклап, гүзәл хатын-кызларыбыз менә шундый алымнар белән, алмазный һәм крестик белән чигү алымнары белән менә шундый матур картиналар чигәләр. Бүген инде аларның кул эшләренең күргәзмәне сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Байсарлар эшләгәнме? Әйе, Байсардагы апаларыбыз, безнең Җәүһәр фольклор ансамбле җырчы апаларыбыз менә шундый кул эшләре белән шөгыльләнәләр. Һәм инде Нурзидә апа безнең Чишмәбаш авылыннан үзешчән шагыйрәбез менә шушындый Сабыннан матур чәчәкләр иҗат итә. Әйе, әйе, менә шушындый исле матур чәчәкләр эшләп тәкъдим итәләр, әйе. Кызларга киңәш итәбез шушы букетлар эшләргә. Сигезенче март халыкара хатын-кызлар бәйрәме уңаеннан шуңа да инде берәр фотоколлаж эшләдек һәм үземнең кул эшләремне күрсәтеп була. Мин инде чигәм һәм картиналар эшлим. Һәм шулай ук фоамиран белән эшли башладым. Фоамираннан үземнең чәчкәләремне эшлим. Менә пион чәчкәләре бар монда. Төрлесеннән килә инде. Болары крокус чәчәкләре, язгы чәчәкләрне алып төшәсем килә инде. Ә монда инде тюльпаннар. Тюльпаннар тоже язгы чәчкәләр булып санала. Курчаклар милли киемнәрендә курчаклар алып төштем. Чигүле кулъяулыклар һәм бисердан эшләгән эшләнмәләр. Һәм шулай ук язгы, җәй көннәрендә дә минем кул эшләрем бетми. Үземнең инде эшләгән киптерелгән алма, кар, гөл чәчәкләре файдалы, гиана яфраклары һәм шулай ук җир җиләкләрен киптерәм. Көндезләрен менә бөтен инде Гариф Фәрит абый үзенең кулы белән эшли һәрвакытта да. Менә шундый менә станогы бар, ясалган. Әле нарат исләре дә килеп тора хәтта. Без менә шундый уңган Габделбәри апабыз бар, ул шушылай крестик белән картиналар чигә, чәчәкләр һәм крестик белән чигелгән. Без инде Иске Сәфәр авылы җирлегеннән төштек инде. Мин үземнең генә кул эшләмәләре белән төштем. Барлык хатын-кызларны да 8 март белән котлыйм. Исәнлек, саулык, шатлык, семья бәхете телим. Шагыйрә, шагыйрьләр дә бар. Анда йөгерешчеләр дә бар. Игенчеләр дә бар анда. Нык талантлы. Нык талантлы. Игенчеләр дә бар. Аболина Фәридә апа эшләде. Менә мин фотоларын да алып килдем. Безнең максат китапханәгә клубка күбрәк кешеләр тарту. Китап пропагандалау. Шулай ук матурлыкка омтылу, эшкә өйрәнү һәм шул матурлыкны кешеләргә тарату.